Әсиләсе, вәсиләсе, нәсимәсе, кәримәсе. Мәгълүм халык җырындагы сүзләр бу. Әлеге җыр Чистайдан Казанга иҗат канатларында илһамланып килгән Әлфис Галиуллин атлы егеткә уңыш юрый. Бәхет китерә ул аңа. Татар моңы телевизион конкурсында башкара әлеге җырны Әлфис. Һәм җиңүгә ирешә. Үзенең гомер юлдашы Оренбургтан килгән затлы татар кызы Асиләсен дә Казанда очрата ул. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында гаилә учагына нигез салына. Әлеге уку йорты бик күп яшь йөрәкләрне таныштырган, кавыштырган белем учагы. Биредә гыйлем җыеп, гашыйк булып гаилә кырган парлар санасаң шактый җыелыр. Һәм иң кадерлесе, геройларыбыз сыман иҗат канатларында килгән яшьләр ниндидер ясалма кыйммәтләр, матди байлыкларга карамый. Студент елларында кабынган мәхәббәт ул йөрәк хисе. Ул серле химия. Формуласы бик гади яшьлек. Ул инде дуслык кына кебек инде. Артык сөйләшкән, аралашкан да юк иде. Ләкин инде менә Асиләнең чыгарылыш курсы елларында госэкзамен диләр бит инде, имтихан бергәндә җырлары бик җиңел түгел иде. Һәм инде ул җырларны уйнарга баянчы изли аптыраганнар. Мин үзем театр факультетында укыйдым. Анда кадәр бит инде Әлмәт музыка көллиятен тәмамлагач баянчы буларак миңа мөрәҗәгать итте инде аның укытучысы Альбина Рустамовна дигән кеше. Һәм инде сорады Асиләгә менә шушы җырны уйный алмасың икән дип. Мин инде теге Асиләне белә торып каршы килмәдем. Әле аның шунысы да кызык булды. Шушы имтихан аның Асиләнең туган көне 3 июнь. Аларның имтиханы да шул көнне булды. Мин анарга уйнарга баштан репетициялар ясыйсың бит инде. Репетициялар ясаганда күзгә күз карыйсың инде барыбер. Аның өчен теге үзем өчен дә хәзер борчылмадым. Имтиханда дөресен әйткәндә Асилә өчен күбрәк борчылдым. Ялгышмаса ярар иде. Сүзләрен онытмаса ярар иде дип. Менә шушы көннән башлап Асиләнең туган көнендә дә булгач әле Асиләгә шоколад бүләк иттем дә, шоколад. Шуннан менә башланып киткән икән инде безнең мәхәббәт тарихы дип әйтсәң була. Анары бергә мин эшлидем. Әлфис монда азагы елны бетерә идеме? Азагы курсына. Шунда кахва алып килеп, тәмлешкеләр алып килеп мине, шулай үзенә карата и чакырды конькида йөгерергә. Шул вот һаман йөгерәбез. Әсилә, шулай да укыган вакытларны, Әлфисне тәүге күргән вакытларны җентекләбрәк искә төшереп алыйк әле. Ну вообще бит сен вообще противоположный, кара чәчле озын егетләрдән арыша. Мен вообще сары ибәлек. Ну озын егетләр һаман. Просто темненькилар шея. Тукта, Әлфис, җентекләп әйт әле. Нинди егетләр ошыйдыр? Асиләнең үзе янында әйтим инде. Ул миңа инде аны бер 3-4 ел үткәннән соң гына сөйләде. Беренче очрашкач ди, мин сиңа бөтен күздә салмадым тегә. Ну, дусларча гына инде. Шулай гына беренче карашым шунда иде дә, чөнки анарга Асиләгә озынрак бойлы егетләр ошый икән, дөресен әйткәндә. Мин инде бөтенләй антоним бер ничек килеп чыккандыр инде, шулай язмышым шундай булгач, теге төскә, биткә, бойга карап торган да бер юк. Йөрәккә кушып булмый диләр инде, мәхәббәт инде кайларга куйым аны. Җырдагы чавылган монысы да. Җырлап яшибез, шуып яшибез шулай инде. Дөрестән дә шундай озын буйлы егетләр ишейдеме башта? Юк, миңа озын буйлы каян алгандыр ул, миңа озын буйлары шамый, миңа вот средний Уртача буйлы. Әйе, шундыйлар. Но дөресен карарак егетләр ишейде, конечно. Асилә гашыйк булуын соңрак төшенә. Әлфиснең кайгыртучанлыгы йөрәген эретә кызның. Кайгырту сүздә генә түгел. Егет тормыштагы вак-төяк тыелган мәсьәләләрне дә күз уңыннан ышкындырмый. Сөеклесенең өендә ризыгы барлыгын юклыгын белешә
хәтта бәрәңгесе, суганына кадәр тәэмин итеп тора. Гастрольләргә чыгып китсә, шул вакытта эшләгән бөтен акчасын Асиләсенә затлы рестораннар, кыйммәтле бүләкләргә тотып бетергән чаклары да була. Студент вакытлар иң кызык, иң рәхәт вакыт диләр инде, ул дәрестән дә шулай икән, ул менә кичәге кебек истә, әмма инде хәзер күпме вакыт үтеп киткән, 10 елга якын кичә булган кебек, менә искә алырга да рәхәт аны. Ул инде менә чын булган, чын йөрәктән булган нәрсә инде ул. Тапшыруыбыз геройларының һәрберсе шулай сагынып искә ала кавышкан чакларын. Үзенә күрә үткәнгә кайтып, кадерле мизгелләрне янәдән барлау өчен бер мөмкинлек. Әлфис белән Асилә дә үзләре укыган һәм хәзер шунда хезмәт куйган белем йортының һәр почмагы безнең өчен бер истәлек дип таныш коридорларны тагын бер кат урадылар. Сүз уңаеннан Әлфис әлеге мәдәният һәм сәнгать учагында бик яратып эшли. Биредәге һәр очрашу, һәр чара, һәр дәрес, студентлар белән аралашу тормыш арбасына яңа бер төсмер өсти. Укучылары җитәкчелектә хөрмәт итә, бәяли белә үзен. Без очрашкан көнне дә Кытайдан килгән вәкилләр белән аралашып, уку йортының эшчәнлеген тәкъдим итүдә катнашып өлгерде. Эше мәдәният, сәнгать, җыр белән бәйле Әлфисне өендә дә җырлап каршы алалар. Дөресрәге, кызларын үзе уйнап җырлата әти кеше. Бу гаиләдә туган телебезнең тәмен, ямен сабыйлар күңеленә моңнарыбыз аша салырга тырышалар. Subhanallah. Син кемне күбрәк яратасың соң? Әтиңнеме, әниңнеме? Әтине, әнине. Икезде. Кайсы усалрак аларның? Усалрак әтием. Менә әриде. Әниң күбрәк яклыймы сине? Кем күбрәк орыша? Әтием. Ярамый дип кем әйтә күбрәк? Әтием. Син Сәйдә белән әниңә булышасыңмы соң? Нәрсәләр эшлисез? Я посуду да юам. Табак савытта юасыңмы инде син? Ашарга пешерергә булышасыңмы? Мен белмим пешерергә. Өйрәнәсеңме соң? Мен бастан блинчикны ачыган, әбигә ясаган, ясадым мен тигәр мука ясадым блинчикны и куйдым сковородкага. И burada мату блинчик. Кемне сыйладың соң аның белән, блинчик белән, кыймак белән? Бисә мен дәвәнигә белән күрсәт, дәвәни әйтә, студент күрсәтмәтегә янигә алаласады. 4-5 яшендә әти-әниләрен кыймак белән сыйлаган Айлин атлы кызчыкка да, бәләкәй сеңлесе Сәйдәгә дә бу осталык әбиләрдән, әниләрдән күчә. Аш суга осталыкны кем өйрәтте икән, Асилә? Мин күбрәк әни белән, әби бәләкәй чакта, алай да мин Казанга күченгәч, общежитиедә яши башлагач, шунда күбрәк пешерә башладым. Кияүгә чыккач, бөтенләй бәлешләр дә сала башладым, мантыларын да, ниләрен бөтенләй берне ясыйм инде. Әлфис нәрсә ярата күбрәк? Әлфис бәрәңге белән ит ярата. И все. Талымлы түгел инде.
Нәрсә булса, нәрсә пешерсәң, шуны ашый. Мин ирдән уңдым. Нәрсә бар, шуны ашый өйгә кайта. Балалар белән кайсы очракта үзе утыра. Мин шул вакытта пешерәм. Илгермәсәм инде пешерергә. Үзе булышамысың өйдәге эшләргә? Туту күстимәсен, әйтүем булмасын. Ирем нәрсә әйтсәм дә, әйтмәсәм дә, пылесослый да, җыештыра да, ул балалар артыннан да җыештыра, ул күрә, что миңа кыен булса, ярдәм итә. Ярдәм итә инде. Ашкынып тора. Бөтен эшләгән финанслармы, матди яктанмы, инде балалар булгач, нинди дә булса, Асиләнең үзенең шәхси соравы булса, мин кая гына булуыма карамастан, нинди генә эштә, нинди генә җаваплы эштә булсам да, минем өчен гаилә беренче урында. Бөтен әйберне калдырып, ташлап кайтырга ризамын. Иң мөһиме, өебездә ошагыбыз сүнмәсен, өебездә җылы булсын дип, балаларыбыз исән-сау булсын дип. Чөнки шушы 25 яшькә кадәр үзең өчен яшәгән булсам да, шуннан соң гаилә кургач, үзем өстенә шундый җаваплылык алгач, бу минем җаваплылык һәм мин моны иң беренче чиратта үтәргә тиеш. Чөнки гаилә ир-ат өчен ул этәргеч ул бөтен синең уңышларыңа ирешүдә, гаиләдә тәртип булмаса, ир-атның үзендә тәртип булмый инде. Тәмле ризыкларның рецептларын кайнанаң белән дә бүлешәсеңме соң? Мин анардан күбрәк өйрәндем бу рецептларны. Күбесен анардан сорыйм. Җайлап кына аңлатамысың әниең? Ачуланырлык чаклар булса. Юк, минем әни белән Аллага шөкер яхшы мөнәсәбәттә. Без никах укыткан көнне шул ук сәгатендә миңа әни дип әйтергә кушты. Ул миңа кызым ди, мин анарга әни. Әни әйткәнчә безнең өйдә кайнана дигән сүз дә юк. Без әни әти. Асиләнең әти-әнисе дә сәнгатькә якын кешеләр. Әтисе Илдус Мингалиев Оренбургта яшәп иҗат иткән автор. Кызганыч, инде бакыйлыкка күчкән. Әмма әтием киңәшләре минем йөрәгемдә. Әтисенә карата хөрмәт, ярату, гаилә корганда да йогынты ясамый калмаган. Аның холкындагы сыйфатларны ул Әлфистә күрә. Егет ягы да Асиләне үз кызлары кебек кабул итә. Киленем белән сөйләшкәндә, кызым белән сөйләшкән кебек. Килен дигән сүз бездә юк, безнең гаиләдә килен димибез без. Кызым дибез. Менә кызым белән ул миңа һәр вакытта шалтыратканда да әни, мин анарга кызым, Асилә дигән сүзне мин бик сирәк әйтәм. Бик матур итеп сөйләшәбез. Аллага шөкер, кызымны бер күрүдә ошаттым. Балалар үз юлларын табып, әти-әни йөзенә кызылык китермичә яшәсеннәр өчен, сабый чакта алар күңеленә нинди асыллар салырга кирәк икән? Әти кешедән сорыйк әле иң тәүдә. Ярый, рәхмәт соравыгызга. Иң беренче нәрсә дип әйтер идем, асыллык ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан салынадыр. Икенчедән, Коръәндә язылган балаларыгызны тәрбияләмәгез, үзегезне тәрбияләгез дигән сүзләр бар. Менә шуның өчен әти-әни иң беренче үзе тәрбияле булырга тиеш, тәртипле булырга тиеш. Үзегезнең балалар үскәндә дә шундый кагыйдәләр идеме соң? Минем әти кырысрак кеше иде. Менә ул тәрбияне миңа бик әйбәт бирде. Улым зур үскәчтән рәхмәтен әйтерсең дия торган иде. Сез нәрсә дип үстердегез балаларны? Мин үземнең гамәлем белән тәрбияләргә тырыштым. Аннан соң үзем инде гомер дәверендә техника белән бәйле инде булды. Хезмәтләрем техникага өйрәттем мин аны. Күп нәрсәне белә. Аның яраткан шөгыльне, мотоциклларны килеп, матур итеп ясап, тәгәрмәчләренә кадәр яна торган иде. Утлар белән килеп. Менә шундый авылда да иң беренче, наверное, мотоциклларны шундый матур хәлдә, төзек хәлдә булгандыр. Әлфиснекеме? Әйе. Иң әйбәте дип чын итеп әйтәм. Бөтен сыклана иде аның мотоциклына карап. Менә шул техниканы яратты, атларны бик нык итеп яратты. Фәкать инде малларны, хайваннарны. Һәр нәрсәгә сакчыл, кайгыртучан булган инде.
Менә балаларга мин йомшаграк булдым дидегез, оныкларда иң тәүдә сезгә тартыла икән әле. Әлбәттә шулай. Бабай, иң беренче сүзе дә Иң бабай. беренче сүзләре бабай дип, авызлары, телләре ачылды. Әйме кызым? Ай. Өлкәннәрнең гадәттә менә сезнең буыннарның әйтә торган сүзе бар. Балаларыбызның, үзебезнең балаларның үскәнен күрмәдек, оныкларны тәрбияләшәбез диләр. Онык тәрбиясе ничегрәк барасың? Оныклар бик сирәк Ну, кайта шул. сирәгрәк кайталар шул. Ну, кайтканда тәрбияне нәкъ шулай бирергә тырышам инде. Кайнана белән сүзгә килгән вакытлар булмыймы соң? Бер кайчан да булмады. Әйтәм ич мин куркам күз тидерергә. Әни белән вот ничек бара шулай барсын иде инде. Амин, амин, амин. Сиңа карата кайната ничек? Кайната тагында юк безнең андый сүз, безнең инде сүз әти. Мин никах укыткач, мин бит үземнең әтием вафат булды 2010 елда. Әти инде Әлфиснең әтисе ул белә бит инде. И миңа әйтте, кызым, мин сиңа бөтенләй бергә булышам диде. Иң беренче кил миңа. Вот шул ул миңа икенче әтием булды. Әти сүзенең һәр вакыт теге яки бу мәсьәләгә нукта куюы Галиуллиннарда нәселдән килә. Бу тәрбия җимеше. Электән әйтелгән бит инде, юк әйтмәгәннәр бит инде. Ирбаш, хатын муен дип. Аны инде хәзер үзгәртеп әйтәләр, муен кая барыла, шунда башта барыла инде дип. Әмма ләкин ират сүзе безнең гаиләдә, безнең буында дип әйтергә кирәк, ират сүзе мөһим булды һәр вакыт. Һәм дә хатын-кыз үзенең фикерен әйтергә рөхсәт бирелә. Азаккы сүз һәм нәтиҗәсе булып, иратның сүзе һәм иратның фикере инде безнең гаиләдә менә шулай канун итеп куелган. Шунардан узучы юк һәм узырга тиеш түгелләр дип инде дип Асиләгә дә шулай аңлатам һәм шулай дәвам итәбез инде тормышны. Ачуланыштагыз ничек татуланышасыз? Ой, без зак вакыт ачуланышып йөри алмыйсыз инде. Юк. Мин үпкәләсәм 1-5 минут кына үпкәлим, анары вот теләсәм дә 10-15 минутка минем чыкмый. Әлфис елмая да берне, мин анара карап елмаям да ибет шуның белән. Бигрәк җайлы икән. Әйе, Аллаһка шөкер. Менә балалар тәрбиясе мәсьәләсендә шулай бәхәсләшкән вакытлар буламы? Син алай итмә, булай итмә дип. Булай, мин әйтәм, Әлфис әйтә. Әлфис бүтәнчә әйтеп куя. Шунарга инде мин ачулана башлыйм, әйтәм, мин бит уже әйттем шулай балага. Вот. Анары инде ул мине аңлый да, минемчә әйтә. Или мин аңлыйча. Икегез ике якка тартмыйсыз инде балалар тәрбияләгәндә дә. Юк, юк. Бер якка. Әти, әниле, әни ничек әйтте, әти ничек әйтте, шулай әйеп бер фикердә. Асиләнең дә кызган вакыты буладыр. Хатын-кыз гел кайнап тора бит әле. Ансы булайын, ансы була, ул сыр түгел. Һәр кешенең дә әлбәт иҗат кешесе булгач, ул менә гел шундый. Асилә идеяны һәм балалар үстергәч, анда әйткәнчә инде чыгасы килә, халык янында килә. Мин бит инде кемдә халык янында гел тигез чыгышлар ясарга еш туры килә. Ул аз гына көндәшлек тә бардыр инде менә шул теге иҗат, икесе дә иҗат булгач, кемдер идея та, кемдер инде публикада, гел халык арасында дип. Андый кызган чакларында бала туктатып кала хатын-кызны. Чөнки әни булу, баланы үстерү, әни җаваплылыгы ул хатын-кызның бурычы иң беренче шаратта. Әнинде җырларга дигәндә алда гомерләр булсын дип телим инде мин. Исән саулык та, балаларны үстереп аякка бастырырга да. Шуннан соң инде иҗатны дәвам итәргә бер качан соң түгел. Асилә турында Әлфисиндә шул кадәр матур итеп сүрәтләдек без аны. 100% һәр яктан камил кеше кебек килеп чыга. Ләкин барыбер әзрәк түгәрәкне чите китек булмый калмый бит инде аны. Халыкта булып ала инде андый китекләр. Менә шул китекләрен әйткәлиме килен? Килен андый нәрсә әйткәне юк. Без уртага салып сөйләшәбез дә, аңлашабыз да. Әлфисне дә яклап әйтәм, киленне дә яклап әйтәм.
Әлфискә дә аңлатам, улым менә шулай кирәк дип, килен түгел инде. Кызым белә дә сөйләшәбез, аралашабыз. Ул минем кызым белә дә, үземнең кызым Илмира белән дә бик аралашып яшиләр алар. Алар ике бер туган сиңел кебек. Әлфис менә аралашканда әйтеп алды, без кичләрен бергә җырларга яратабыз, гаилә белән җыелып дип. Бу гадәт сезнең үзегездә бар идеме? Алар балачакта. Бездә бар иде. Безнең әти белән әни, минем әтием белән әни, әтием гармунчы, әнием җырчы, әтием бик оста биюче иде. Мәрхүмнәр инде хәзер, төрле конкурсларда катнаштылар. Өч абыем да баянчы. Алар белән очрашкач, бездә баян, гармун һәм җырлыйбыз. Балалар үскән вакытта да бергәләшеп утырып җырлый идек, бергәләшеп бии дә идек. Һәр вакытта да очрашканда безнең өйдә туганнар белән бездә җыр яңгырый. Балалы йортта, гайбәттә, сердә тормас диләр. Галиуллиннарның серләрен шушы сабыйлар җайлап кына безгә сөйләп бетерделәр инде. Аларда шулай кунаклар бик еш җыела икән, һәм кунаклар килгәндә әби белән бабай бик тәмле күчтәнәчләр алып киләләр ди. Сагынып киләбез без аларны. Сагынып телефон ашагына күреп бетереп булмый, ә монда килгәч аларны кычаксың. Алар үбәләр, алар үзләренең өйрәнгән яңалыклары белән уртаклашалар. Зур кызыбыз безнең Айлиныбыз матур шигырьләр әзерләп куя безгә, биюләр әзерләп куя. Бабасының баян тавышларын ишеткәч биеп җибәрә. Бик шатланып киләбез балаларыбызның янына да. Аларны көтеп торабыз кайтуларын, аларның кайтулары безнең өчен дә зур бәйрәм. Менә Әлфисләр үскән вакытта баланың иминлеген кайгырту, рухи ягын кайгырту дигән әйбер бар идеме махсус? Менә моны булай килик, моны булай килик дип, әллә ул ничектер тормыш белән үзеннән үзе бардымы? Кечкенәдән үк мин Әлфиснең дә, кызымның да үсеш баскычлары дигән кечкенә генә китапчыкларын ясап бардым. Әлфиснең үзендә саклана торгандыр ул, кызымныкы да бар. Беренче адым атлаулары, беренче сүз сөйләгәннәре, кайларда булганнары, нинди кемнәрне яратканнары, иң беренче кая чыгыш ясаган, нинди дәрәҗәле уңышларга ирешкән, алар бөтенесе минем менә шул кечкенә генә үсеш баскычлары дигән китапчыкларда саклана. Соңгы елларда хәзер туктадым инде, хәзер инде минем көндәлек алып барам мин. Һәр елны минем менә 97нче елдан бирле алып барыла. Ул музейда сакланган бер экспонат маңына инде хәзер. Яни ничек кулыма тапшырды. Бик кадерле җирдә саклап кына тотам мин аны. Теләгем бар, кашанда булса шушы бөтен булган матур вакыйгаларыбызны теркәп барып, бәлки алдагы елларда инде бер китап формасында да чыгарырга теләк булды. Балаларга тапшырырга. Шулай дәвам итсеннәр аларга дип, киләсе буынга дип. Галиуллиннарның табын янында җыелып җырлаулары да киләсе буынга тапшырырлык күркәм гадәт. Бу очрашуда да баян моңы һәм әти-әниләренең дә, яшьләрнең дә яратып башкара торган җырларына без дә кушылдык. Йөрәкләр йөрәкне кушыла, күңелләр күңелгә чартыла, яраткан ишеңне табарга, сайларга бәхетең хакына, гомернең асылын аналарыбыз, яраткан ярларсыз калмагыз, бардыр я утыда яныбыз, ялгызлык утында янмагыз, гомернең асылын аналарыбыз, яраткан ярларсыз калмагыз, бардыр я утында яныбыз, ялгызлык утында янмагыз. Серләрне ачу җиңел эш түгел инде ул. Менә сез шушы үзегезнең алып бара торган көндәлектәге серләрегезне, балаларыгызның уңышларын бүген сөйләп безгә ачылдыгыз. Шуның өчен сезгә олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм менә шундый гаилә көндәлекләре безне бүген караучы тамашачыларыбызның һәрберсендә булсын иде. Анда барысы да теркәлә бит. Һәм иң мөһиме, теркәлгән вакыйгаларның
сөйенішлеләре күбрәк булсын. Киләсе гаилә ушакларының да. Сезгә тәүге күрешүдә үк аталарча рәхмәт сезгә безнең йортыбызга килүегез өчен дип каршы алганыгыз өчен ул рәхмәтләребезне җиткерәбез. Фәридә ханым, үзегезгә зур рәхмәт безне хөрмәт итүчеләр килгәнегез өчен һәм инде сезнең командагызга, сезнең белән бергә эшләүчеләрегезгә, хезмәткәрләрегезгә зур рәхмәт. Исәнлек, саулык һәм шушы проектыгыз алга таба да дәвам итсен иде. Амин, шулай булсын.